Siz yanılıqlar çağrılışın qarayısız. Studiyada Alina Valiyeva. Исәнмесез? Ауырларның кемуі предприятиеләрдә тикшерү, вакцинация, мэрияда Осан аппарат киңәшмәсендә тагын нинди сораулар күтәрелде. Юлларны төзекләндерү ничек бара? Шәһәр мэры Наил Мәхдиев халыклар дуслыгы проспектындагы эшләрнең барышын тикшерде. Табиблар машинасына юл бирмәүчеләр күпме? Чаллыда юл патруль хезмәте һәм ашыгыш ярдәм машиналары катнашында рейд узды. COVID-19 ауырларының кемуі предприятиеләрнең тикшерү, вакцинация, мэрияда узган аппарат киңәшмәсендә чираттагы тапкыр ковидка каршы эш, шул исәптән шәһәр предприятиеләре һәм учреждениеләрендә алып барылган эшчәнлек турында фикер алыштылар. Лилия Гатина теманы дәвам итә. Пандемия башланганнан бирле Ярчолда яңа коронавирус инфекциясының 16621 очрагы расланган. Шәһәрдә авырулар саны республика буенча уртача күрсәткечләрдән 17%, 5,1%ка түбәнрәк. Медицина учреждениеләренә мөрәҗәгатьләр дәрәҗәсе тотрыклы булып кала дип хәбәр итте Сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе урынбасары. Хәзерге вакытта бер провизор госпиталь йогышлы авырулар хастаханәсе эшли. Также в городе продолжается вакцинация против новой коронавирусной инфекции. В город поступило 311 700 доз вакцины. Первым компонентом вакцинировано 295 тысяч человек, что составляет 89,6% от плана. Вторым компонентом вакцинировано 227 596 человек. Шолда шәһәр предприятиеләрендә һәм мәгариф учреждениеләрендә ковидка каршы чараларның үтәлешен контрольдә тоту дәвам итә. За неделю проверено 5 детских дошкольных учреждений, 8 школ. В 4 школах выявлено нарушение требований санитарного законодательства, и в 3 детских садах должностные лица приглашены для составления протоколов. Табиблар коронавирустан саклануның иң яхшы чарасы вакцинация дип искәртә. Прививканы барлык өлкәннәр сырхауханәләрендә һәм шәһәрнең сәүдә үзәкләренең берсендә ясарга була. Моннан тыш эш урыннарына чыгып, оешмаларның гаризалары буенча да хезмәткәрләргә вакцинация ясала. Лилия Гатина, яңалыклар. Юл кесешкән урында Бөҗралы юлы Чаллыда халыклар дуслыгы проспектында юл эшләре дәвам итә. Реконструкция нәтиҗәсендә 3 полоса, яңа тротуарлар һәм заманча тукталыш павильоннары барлыкка киләчәк. Эше барышын шәһәр мэры Наил Мәхдиев шәхсән үзе тикшерде. Но там колодец полуразрушенный стоит. Его надо бы... Он огорожен, правда, его нужно было уже привести в порядок за 5-6 дней. Производители работ в данном случае должны в течение суток убирать старый асфальт, старый бетон. Мэр тәнкыйтсыз калдырмады. Наил Мәхдиев Сөембикә һәм халыклар дуслыгы проспектлар киселешендә буҗра төзегәндә алынган асфальт кисәкләрен җыймаганнар өчен кисәтү ясады. Әмма булар барысы да участоктагы масштаблы төзелеш эшләре белән чагыштырганда вак мәсьәлә. Вместо перекрестка, вместо движения, которое сейчас есть, будет у нас кольцевой проезд. Вот. Разворот, как я уже раньше говорил, для того, чтобы для удобства, если едешь по улице Мира, по проспекту Мира, чтобы можно было 56-58 комплекс, не нагружая кольцо, так скажем, заехать можно было. Хәзер асфальт-бетон нигезен фрезерлау, борт ташларын демонтажлау эшләре бара, машиналар йөрү өлеше киңәйтеләчәк һәм һәр якка 3 хәрәкәт полосасы булачак. Коллекторда ремонтланачак. Озак еллар дәвамында ул бик нык тузган. Яңа яңгыр коелары су җыелгач куелачак, иске труба алыштырылачак. Барлык эшләр дә участокта аварияләрне булдырмас өчен башкарыла. В год мы где-то имели 3 и более ДТП с пострадавшими, и в месяц у нас обязательно где-то 3-5 ДТП с материальным ущербом. То есть действительно это перекресток являлся очагом аварийности. Перекресток круговым движением снижает риск аварийности на 30%. И этим все уже сказано. Контракт буенча барлык төзелеш эшләре октябрьгә кадәр тәмамланырга тиеш. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Айдар Мусин, яңалыклар. Ашыгыш ярдәм машинасына кымаучаулау пациентларның тормышына янарга мөмкин. Чаллыда юл патруль хезмәте һәм ашыгыш ярдәм машиналары катнашында рейд узды. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре табиблар машинасына юл бирмәүче тәртип бузучыларны туктатты. Автошәһәр юлларында намуссыз йөртүчеләр күпме? Хәбәрчебез ачыклады. Азат Мәгданов ашыгыш ярдәм машина йөртүчесе булып 3 ел эшлим. Шушы кыска вакыт эчендә Чаллыда кагыйдә бузучылар белән әз очрашмаган. Кайбер шоферлар яктылык сигналлары да, тавыш сигналлары да кабызган булуга карамасан, медикларга игътибар итми. Бәхеткә соңгы вакытта юлларда мондый тәртип бузучылар сирәгрәк очрый дип билгеләп үтте ул. В основном сейчас пик по проспекту Мира, вот, по проспекту Московский не уступает. Много ли тех водителей, кто не уступает? Ну, есть.
кто не уступает. Есть кто прям уступает без мигалки, без маяка даже. Рейд башлануга 10 минут үткәч тә беренче кагыйдә бузучы да ачыкланды. Ул Рено Меган йөртүчесе. Үз гамәлен ул камерага сөйләргә теләмәде, югалып калганын аңлатты. ЮХИДИ хезмәткәрләре кагыйдә бузучыга беркетмә язды. Согласно части 2 статьи 12.17 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях, непредоставление преимущества в движении транспортному средству, имеющему нанесенную на наружной поверхности специальные светографические схемы, надписи и обозначения, современно включенным проблесковым маячком синего цвета и специальным звуковым сигналом, влечет наложение административного штрафа в размере от 3000 до 5000 рублей или лишение права управления транспортсредствами на срок от 3 месяцев до 1 года. Рейд барышында башка тәртип бузучылар ачыкланмады. Күрәсең, автомобильчеләрнең күбесе ашыгыч ярдәм машиналарының үткәрүнең ни дәрәҗәдә мөһим булуын аңлый. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә Рамазан айының 25-нче көне сәхәр ашауны төнге 2-3 минутка кадәр төгәлләргә кирәк. Ифтар вакыты кичкә 7 тула 2 минутта. Изге Рамазан айы да әкренләп ахырына якынлаша. 1 майда уразаның соңгы көне, 2 майда Гаит бәйрәме. Фитр садакасының быел минималь күләме 150 сум, закат чыгару мөмкинлеге булганнарга 800 сум итеп түләргә тәкъдим ителә. Моннан тыш, сәламәтлеге аркасында ураза тота алмаучылар һәрбер көн өчен көненә 300 сум күләмендә фидия түләргә тиеш. Яз, елмаю һәм чәчәк атару вакыты, шуңа күрә хәзер тешләрнең сәламәтлеге турында уйларга вакыт. Яршалда реодент, имплантацияләү һәм протезлау үзәге ачылды. Профессиональ табиблар, инновацион җиһазлар, төрле кабинетлар, уңайлы парковка урыннары, иркен холл. Барысы да клиентлар өчен, килүчеләр өчен беренче консультация түләүсез булачак. 14 елдан артык Реодент Башкортстан Республикасында яшәүчеләргә матур һәм сәламәт елмаюлар бүләк итә. 2022 елдан башлап клиника тешләрне имплантацияләү һәм протезлау үзәкләренең федераль челтәренә әверелә. Реодент Сибайда, Уфада һәм Магнитогорскида үз хезмәтләрен күрсәтә. Хәзер үзәк Ярчалы халкы өчен дә ишекләрен ачты. Инде тиздән Казанда да ачылачак. Основное направление нашей сети – это лечение полного отсутствия зубов. Это наше основное направление. То есть мы продвигаем технологии, которые позволяют решить эту проблему в кратчайшие сроки. Если говорить об основной миссии Реодент, это создавать улыбки нашим пациентам и улучшать комфорт их жизни. Реодент үзәгендә барысы да пациентларның уңайлыгы өчен эшләнгән. Клиникада терапия, ортопедия, хирургия кабинетлары, шулай ук табиб-перодонтолог һәм ортодонт бар. Тиздән үзәк 3D-томограф кебек инновацион техника белән җиһазландырылачак. В честь открытия в городе Набережные Челны мы запустили масштабную акцию. Это 100 тысяч на идеальную улыбку. Для этого нужно будет следить за нашими новостями. Разыгрывать мы будем призы в социальных сетях нашей клиники. Сәламәт һәм матур елмаюга ия булырга теләүчеләрне 2 яр буе урама 37 йорт адресы буенча көтәләр. Кабул итүгә 92 00 23 телефоны буенча язылырга мөмкин. Бүгенге шулар иде, мин Алина Валиева, сезгә уңышлы шатналар теләп сау булашам. Исән сау булыгыз. Санаторий Шифалы-Суйжминвода предлагает программу для лечения и профилактики хронических заболеваний дыхательной системы «Свободное дыхание». Повышайте иммунитет и укрепляйте противовирусную защиту организма. Приглашаем на зеленую неделю саженцев, рассады и инвентаря с 27 апреля по 1 мая. Выставочный центр «Экспокама».